Сулышының күңеле шуер түгел. Юк димәгез бездә кайгы. Була кайшак. Хәтта сөйеп кигән киемнән дә шитен айрылу. Фан киштем, саклап ялкын кешен, йөрәктә һәм талмас кулымда. Кызыл йолдыз баскан кырыш каскам ятып калды копырында. Алда урман. Дошман шул урманнан бізге қаршы шықсыз ұташты. Көк білән жир бой-бой долқынланған қызыл тасма білән тұташты. Көзәтіргә тіләп дұшман қырын мен көтерген едім башымны, шыл секундта екі зәхәр пулі енші бұтты қырыш қасқымны. Білән. Алда немец снайпері, ол мұшқаға мені ұтатқан. Ирек бермей екі секунд қада көтерерге башына көптан. Мен каскамы салдым, жәләп кына куйдым аны окоп алдына фашист. Хәзер аңа автоматтан тыршып-тыршып пуля яудыра. Юк, егете, юкка азапланма, күп калмады синең ғүмерең. Мин күзәттем аның пыскан урынын, һәм күтәрттем күккә күмерен. Күп тә үтмин. Мәгрур, ура тавышы яңғырады урман бойында. Тик янчырган ярым ватып каскан ятын калды окопларында. Ул яраксыз хәзер. Тик шулай да мин күңелдә сездем кайгыру. Шитен икән дуслар сөйеп кигән киемнән дә кайша кайрылу. Кием генә түгел. Ул кеш булып ватан сугышына кушылды. Мен онытмам, саклап тұрмышымны, жиңу берген жансыз достымны.